Асылыш. 20-нче бүлек. Шунан һуң мин күктән төшеп килгән фәрештәне күрдем. Уның кулында упкын аскысы менән зур сылбыр бар ине. Ул аждаһаны, Иблис, шайтан дигән ул борынгы йыланды тотып алды ла 1000 елга сылбырлап куйды. 1000 ел үткәнгә тиклем халыктарны алдамаһын өчен уны упкынга ташланы. Упкынды бикләп куйды һәм өстенә мисәт һалды. 1000 елдан һуң ул аз гына вакытка азат ителергә тиеш. Унан һуң мин тәхеттәр һәм унда ултыручыларны күрдем. Уларга хөкем итергә хокук бирелгәйне. Гайса хакында шаһидлык иткәндәре һәм Аллаһ үзе өчен баштары киселгән, януарга һәм уның хынына табынмаган, маңлайдарына һәм кулдарына уның тамгаһын халдырмаган кешеләрнең йәндәрен күрдем. Улар үленән терелеп тордылар да 1000 ел буе Мәсих менән бергә батшалык иттеләр. Үлгәндәрдән калгандары иһә 1000 ел үтмәенсә терелмәне. Был беренче терелү булды. Беренче терелүдә катнашучылар бәхетлеләр һәм изгеләр. Икенче үлемдең улар өстенән хакимлеге юк. Әмма улар Алланың һәм Мәсихтең руханидары булып, 1000 ел буе Мәсих менән бергә батшалык итәсәктәр. 1000 ел үткәч, Иблис үз төрмәһенән азат ителәсәк һәм ердің һәр мөешендәге халыктарны, ягъни Гог һәм Магогты алдап, уларны һугышка барыр өчен йыя башлар. Хандары диңгездәге ком бөртеге исәбендә булыр. Мин уларның йер киңлегенә сыкканын һәм изге кешеләр яшәгән урын менән яраткан каланы камап алганын күрдем. Әмма күктән ут кабынып, уларны яндырып бетерде. Уларны алдаган Иблис иһә януар менән ялган пайгамбәр ташланылган утлы һәм көкөртле күлгә ыргытылды. Улар унда мәңгенән мәңгегә көне-төне газапланыр. Унан һуң мин зур ак тәхетте һәм унда ултыручыны күрдем. Уның карашынан йер менән күк касты. Уларга урын табылманы. Мин тәхет каршыһында торучы үлгәндәрне, бөек һәм ябай кешеләрне күрдем. Китаптарны астылар. Азак тагы бер китап, тормыш китабы асылды. Китаптарда язылганса, үлгәндәр үз эшләренә карап хөкем ителде. Диңгез үзендә булган үлгәндәрне бирде. Үлем һәм үлеләр дөньяһы үзендә булган үлгәндәрне бирде. Был үлгән кешеләрнең һәр береһе үз эшләренә карата хөкем ителде. Шунан һуң үлем һәм үлеләр дөньяһы утлы күлгә ыргытылды. Был икенче үлем. Утлы күл. Исеме тормыш китабында табылмаган һәр кем шул утлы күлгә ыргытылды.